Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Түбәдән агу, подъезд торышы, капиталь ремонт. Яшәүчеләр үз йортларының көнүзәк проблемалары белән бүлеште. Пешәнендә чабалар, шүпләрендә утыйлар, мусор чыгарырга машиналар да бирәләр. Вирус һөҗүм итә. Әлбәттә сезонлы инфекция белән авыручылар саны арта. Это дети с метаболическими нарушениями, дети с иммунодефицитными состояниями, с врожденными заболеваниями. Они наиболее часто подвержены к данным инфекциям. Сынаулар белән тулы тормыш. Бөек Ватан сугышы ветераны 95 яшен каршылады. Benim yaştaki kişiler biraz görünmüyor. Yok biraz. Anda var gençler, böyle sizin gibi alacaklar. Var 40 ilde, 60'ta, 70'te. Соңгы тәүлек әлмәттә янгын куркынычсызлыгының мөһимлеген искә төшерде. Кичә кичке сәгать 6-да амбулаторный урамындагы шәхси йортта янгын чыга. Аның нәтиҗәсендә түбә, шулай ук аш бүлмәсе һәм 81 квадрат метр мәйданлы алгы бүлмә тулысынча янып бетә. Беренче сәбәп электр җиһазларын урнаштыру кагыйдәләрен бозу, һәлак булучылар һәм зыян күрүчеләр юк. Бүген иртән янгын эстафетасын Герцен урамындагы туктаган автомобиль ала. Шаһидлар кинәт машинаны ялкын камап алу турында хәбәр итә. Бәхеткә зыян күрүчеләр юк. Бу йортларда электр үткәргечләрен тикшерергә, үз автомобильләренең техник торышына игътибар итәргә һәм янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәү кирәклеге турында уйланырга инде. Явым төшемнәре булган сайын түбәдән су тама. Подъездда линолеум йортык, стеналар буялмаган, өйнең капиталь ремонт күргәне юк. Бу һәм башка мәсьәләләр фатир хуҗаларын борчуга сала. Алар хакында алар 19-нчы мәктәп базасында узган хисап җыелышларында сөйли алдылар. 18-нчы территориаль иҗтимагый үзидарә вәкилләре узган елга йомгак ясады һәм агымдагы елга бурычлар куйды. Начинаем отчетное собрание после 17 за 24 год. 18-нче территориаль иҗтимагый үзидарә территориясендә 48 торак йорт бар. Анда 3850 кеше яши. Йортларга новация һәм Әлмәт торак сервис үзәге идарәче компанияләре хезмәт күрсәтә. 2024 елда бирдә экология, җәмәгать тәртибен саклау һәм хокук бузуларны профилактикалау, микрорайон халкы белән социаль эш башкарыла һәм квартал эчендәге территорияләрне төзекләндерү бара. Мәсьәләләрне хәл итүдә идарәче компанияләр 19-нчы мәктәп, шулай ук шәхси эшмәкәрләр булыша. Барыннан да күбрәк әлеге территориягә билгеләнгән баш предприятие зур өлеш кертә. Субботникларда катнашабыз. Субботникларны бөтенләй җыштыра. 1 апрельдән алып көзгә хәтлек пешәнендә чабалар, шүпләрендә утыйлар, мусор чыгарырга машиналар да бирәләр. Праздниклар үткәргәндә булышалар. 9 майга, картлар көненә, 8 март, быел әниләр көн үткәрдек. Инвалид клубында бик шундый әйбәт үтте. Очрашу ачык әңгәмә белән дәвам итте. Халык борчыган сораулары белән уртаклашты. Шулай Белоглазово урамы 103-нче йортта яшәүчеләрне түбә торышы борчый. Явым төшем булган саен интегәбез диялар. Безгә түбәнең ремонты 2029 елга планлаштырылган диделәр. Ләкин без андый түбә белән ул вакытка кадәр яши алмаячакбыз. Безнең үзебезне төбәк программасына кертүне сорыйсы килә. Чөнки закон нигезендә йорт идарәләре бу төбәк программасына кертергә мөмкиннәр. Татарстан Республикасы рәисе кушуы буенча актуаль мәсьәләләрне чишү өчен өстәмә акча бүлеп бирелгән. Шуның нигезендә капиталь ремонтка мохтаҗ йортлар списыгы тулыландырылган. Белоглазово 103 йорты да игътибарсыз калмаган. Быел анда түбә алмаштырылачак дип җавап бирде новация идарәче компаниясе вәкиле. Һәм Пушкин урамында урнашкан 46-нчы йортта яшәүчеләрнең борчый торган сораулары күбрәк. Алар подъездның һәм кухнядагы электр приборларының начар торышы, капиталь ремонт булмавы назарлана. Я, например, 20 лет проживаю уже там. Мин 20 ел торам әлеге йортта һәм 20 ел эчендә бер мәртәбә дә безнең өйгә ремонт ясалганын күргәнем юк. Сантехника ремонтын һәм башка эшләрне без үзебез башкарабыз. Сантехнику мы сами чиним, полностью сами делаем. Сейчас уже сами ремонт делаем.
Новация идарәче компаниясе вәкиле аңлатканча, агымдагы елда ул өйдә капиталь ремонт планлаштырылган. Аның кысаларында гомуми файдалану урыннарында электр белән тәэмин итүне, түбәләрне алыштыру һәм фасадны ремонтлау планлаштырыла. Систему электроснабжения и ремонт фасада. Так, а двери менять будут у нас? Входные группы, да. Входные полосы. Ләкин подъездның эчендә ремонт ясау мөмкин түгел, чөнки йорт буенча яшәүчеләрнең гомуми әҗәте 6 миллион сумга җиткән. Халыкның барлык шикаятьләре алга таба мәсьәләләрне чишү өчен беркетмәгә теркәлде. Очрашу азагында Әлмәт районы башкарма комитеты эшләре идарәчесе Илнур Фәсхетдинов узган ел Әлмәттә гамәлгә ашырылган төп инфраструктура проектлары турында сөйләде. Ул билгеләп үткәнчә безнең район республиканың сәнәгать җитештерүенең 3/1 өлешен тәэмин итә һәм Татарстан муниципаль берәмлекләренең социаль-икътисади үсеше рейтингында 5-леккә керә. Шулай ук Әлмәт хезмәт базарында хәзер эшсезлекнең рекордлы түбән дәрәҗәсе саклана. Алсу Нуриева, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай районы авылларында да актив рәвештә халык җыеннары үткәрелә. Шуның чираттагысы Тымытык авылы җирлегендә узды. Әлеге чарада муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин, район һәм шәһәр прокуроры Рим Сингатуллин, район башкарма комитетының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев, район советы депутаты Роберт Галиев, авыл халкы ветераннар катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы материалда. Җыелыш башланыр алдыннан районның халыкка хезмәт күрсәтү оешмалары вәкилләре тарафыннан гражданнарны кабул итү оештырылды. Торак коммуналь хезмәтләр, социаль фонд бүлеге, прокуратура, Азнакай агрофирмасы җитәкчеләре, эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре, мәдәният, социаль яклау, сәламәтлек саклау учреждениеләре вәкилләре халыкны кызыксындырган сорауларга җавап бирделәр. Тымытык авыл җирлегенә бүген 3 авыл карый. Күктәккә, Тымытык һәм Әгер авыллары. Һәм анда барысы 2000гә якын кеше яши. Шуларның 482се ветераннар. Тымытык авыл җирлегендә ветераннар белән инде 2013 елдан Радик Солтанов рәислек итә. Эшне алып барабыз инде нәтиҗәсе булсын дип, нәтиҗәләрен күрергә дип алып барабыз. Тыгыз элемтәдә булып ветераннар белән алар өчен төрле чаралар, очрашулар, аннан турпахутлар ясыйбыз әле, Шаллы шәһәрләреннән дә, калган бүтән шәһәрләргә, Азнакайга инде. Җыелышта катнашучылар алдында еллык эшчәнлек нәтиҗәләре белән авыл җирлеге башлыгы Эльвира Гыйләҗева чыгыш ясады. Җирлектә халыкка хезмәт күрсәтү өчен 1 амбулатория, 2 фельдшерлык пункты, ветеринария бүлеге, 8 кибет, почта бүлеге, Сбербанк бүлекчәсе, 3 мәчет, мәктәп, балалар бакчасы, 2 китапханә, 3 мәдәният йорты эшли. Атна саен чәршәмбе көнне авыл советы бинасында күп функцияле үзәк тарафыннан күчмә кабул итү үткәрелә. Авыл җирлеге башлыгы үз чыгышында билгеләп үткәнчә, халыкның төп шөгыльләнү тармагы игенчелек һәм терлекчелек. Шәхси хуҗалыкларда мөгезле эре терлек саны 2025 ел башына 644 башка җитте. Шуның 303 савым сыерлар. Шулай ук шәхси хуҗалыкларда 611 сарык, 63 кәҗә, 94 ат, 68 куян, 3987 кош-корт аксырала, 346 баш умарта тотыла. Көн тәртибе буенча полиция хезмәте вәкилләре чыгышы тыңланды. Авыл халкын борчыган мәсьәләләр буенча җанлы сөйләшү узды. Үз чыгышында район башлыгы Марсель Шайдуллин җирлектә алып барылган эшкә уңай бәя бирде. Без инде вакытында нефть ярдәме белән, безнең ярдәм белән ремонтлар эшләдек. Әле бар әле эшләр бар. Белән ансыда программага кергәч, суммасы да яхшы, бөтен эшне эшләргә була. Очрашу ахырында ветераннарга фидакар хезмәт ияләренә медаль һәм бүләкләр тапшырылды. Туктап тормадык, эшләдек. Безнең җиңсеннәр, җиңеп кайтсыннар, әтиләребез, балаларыбыз. Әтием ятып калды, кайталмады. Бер авыем ятып калды, кайталмады. Бик авыр булды, учырлар безгә. Мин шул вакыттан алып авыл хуҗалыгында механизатор булып, тракторист, комбайнер, гади кара эштә эшләдем. Тимерче дә, балта остасы да, барсында эшләдем. И хәзер дә эшлим, Аллаһка шөкер. Нәкыя апа Фәхриева һәм Әнвәр абый Сафин Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы медале белән бүләкләнде. Тымытык авылы җирлеге 2025 ел Ватанны саклаучылар елына яңа бурычлар билгеләде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Республикада зурлар арасында да, балалар арасында да кискен респираторлы сезонлы инфекция белән авыручылар арту күзәтелә ди табиблар. Бу әлмәткә дә хас. Тәҗрибә күрсәткәнчә, вирус зур коллективларда эшләүчеләр, укучылар арасында тизрәк тарала. Теманы Асу Әхмәтҗанова дәвам итә. Тән температурасы күтәрелү, көчсезлек, баш авырту, шулай ук ринит, борын тыгылу, тамак авырту, йөткерү. Әлеге симптомнар ОРВИ вирусының башлангычы дип санала. Кече яшьтәге балаларда әлеге вирусны вакытында дәваламасаң, еш кына катлаулану куркынычы зур, дип билгеләп үтте балалар поликлиникасының беренче педиатрия бүлеге мөдире Айгөл Валиева. У детей, как правило, в возрасте 5 Балаларда кагыйдә буларак бу инфекция 5-6 яшьтә өстенлек итә һәм балалар ел дәвамында 5-6 тапкыр авырырга мөмкин. Бакчаларда, мәктәп учреждениеларында балалар күпкә авырый. Аларда күбесенчә әйдәп баручы катараль синдром һәм бизгәк күзәтелә. Да, основной у них лидирующий симптом это катаральный и лихорадка. Шулай ук Айгөл Валиева әйтеп үткәнчә, кискен респираторлы вирус инфекциясы юктырганда үз-үзеңне дәвалау белән шөгыльләнергә ярамый. Беренче билгеләре булуга ук балага өйгә табиб чакырырга кирәк. Бу бигрәк тә кече яшьтәге балаларга кагыла. Чөнки авыруның барышын алдан әйтеп булмый, ә катлауланулар төрлечә булырга мөмкин. Табиб кына авыруның хәлен дөрес бәяли ала ди ул. В основном, да, наша задача... Нигездә безнең бурычыбыз куркыныч факторлары булган балаларның авыру куркынычын киметү. Булар метаболик бозылулары булган балалар, иммунодефицитлы, шулай ук тумыштан авыру балалар. Алар еш кына бу инфекцияларга дучар булалар. Факторами риска. Это дети с метаболическими нарушениями, дети с иммунодефицитными состояниями, с врожденными заболеваниями. Они наиболее часто подвержены к данным инфекциям. Соңгы атнада Татарстанда грипп һәм кискен тын юллары вирус инфекциясының 13 меңнән артык очрагы теркәлгән. Россия Федерациясе кулланучылар күзәтчелеге мәгълүматлары буенча, соңгы бер атнада илдә вирус инфекциясе 17,5%-ка арткан. Бу илдә инде 700 меңнән артык очрак теркәлгән дигән сүз. Асу Әхмәтҗанова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүген сугыш ветераны Яскер Кәримов үзенең 95 яшьлек юбилейын бәйрәм итә. Күркәм гадәт буенча юбилейны истәлекле дата белән котларга ветераннар советы вәкилләре, туганнары һәм якыннары килде. Вакыйганы безнең төшерү төркемендә игътибарсыз калдырмады. Юк бакка игътибар итәрлек. Яскер Кәримов шулай кунакларны нәсихәтләр сөйләп һәм җырлап каршы ала. Тормыш ачысын яшьтән татыса да, тормыш юлы буенча бүген дә елмаеп атлый. Яшь чагында әти-әнисез кала. Ул еллар бик авыр булды дип искә ала юбиләр. 17 яшендә Ташкентка күченә. Анда тимер юлда слесарь һәм таксист булып эшли. Гомер буе актив тормыш рәвеш алып бара. Бүген дә өйдәге эшләрен башкара да, көненә 2 тапкыр саф һавада йөрергә чыга. Анда никтер бер генә дә үземнең яшьтәшемне очратмыйм дип шаярта. Böyle parka gireyim, benim yaştaki kişiler bir evde kurulmuyor. Yok bir evde. Anda var yaşlar, böyle sizin gibi, ılıraklar, var 40 ilde, 60'ta, 70'te. Юбилярны истәлекле дата белән котларга ветераннар советы, юнармия вәкилләре һәм территориаль иҗтимагый үзидарә советы рәисе килә. Бергә шулай исәнлектә, саулыкта 100 яшегезне дә бергә каршы алырга язсын. Без сезне бик хөрмәт итәбез. 95 әле ул күп түгел, егет чак кына. Сезгә Авыр тормыш кичереп һаман да киләчәккә оптимизм белән карау өчен туганнары аның белән горурлана. Мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм. Чөнки шушы яшьтә минем әтием бар. Мин аның янында үземне бәләкәй бала дип хит итәм. Шат кеше. Бөтен кешегә шундый отношениесе инде. Менә шуңа күрә менә әйтәм бит. Менә хәзерге вакытта да никакой негатива нет. Яскер Кәримов һәр туган көненә шатланып, тормыштан ләззәт алып яши. 4 оныгы 7 оныкчыгының җиңүләренә куана һәм үзен бәхетле кеше дип саный. Алсу Нуриева, Рамил Бизартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Хам тапшырубызның азагында тагын бер мәгълүмат. 7 февраль Татарстан Республикасы дәүләт гербы көне. Гербның авторлары филология фәннәре докторы Назим Ханзафаров һәм рәссам Риф Фахретдинов. Дәүләт гербы көнендә Әлмәт картиналар галереясында бу темага укучылар өчен ачык дәрес узды. Аны картиналар галереясы директоры Розалия Минабуддинова алып барды. Ул республика гербының барлыкка килү тарихына кагылды. Шулай ук гербның символик мәгънәләрен аңлатты. Шулай алтын төс Татарстан җиренең нәфислеген, матурлыгын, байлыгын, яшел, язның яшеллеген, ак төс республика гражданнары уйларының сафлыгын, кызыл төс энергия, көч, тормыш дигәнне аңлата. Гербның сүрәтенә килгәндә канатлы барс янында түгәрәк калкан бар. Барсның уң алгы аягы күтәрелгән. Татар халык орнаментыннан бизәлгән сүрәт, аның нигезендә Татарстан язмасы бар дип аңлатты Розалия Минабуддинова. Барсның образы, аның сүрәтләнеше һәм күтәрелгән аягы аны көчле хайван дип характерлый. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінгі шулар иде. Милли Сангалиева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.